Adıñız? İsmet İslâmov. Aha. Siz qayda yaşaysız, İsmet ağa? Zuyada. Zuyada. Zuya qasabasında. A, qırımtatarları çoqmı anda? Ebet, aman-aman bir etraflarıma bir on biñ bardır. On biñ. Da qaç fayız ola bu? Fayızını esaplap olalmam, lâkin Bayağı bar. Bayağı bar. Aytsañız, mına bu soñki vaqialar Qırımda olıp keçeyatır şimdi. Çoqusı qasabalarda qırımtatarları özleriniñ yaşağan yerlerini, evlerini qoruylar ve nasıldır böyle bir nevbetçilik yapalar, aqşamları çıqalar, camilerni qoruylar. Mına Zuyada vaziyet nasıl, anda da öyle işler yapılamı? Elbette, bu Qırım boyunca bu özlerini qorçalağan gruppalar teşkilâtlandırdılar. Bizim Zuyada da onday gruppa bar. Bu er künü Zuyanı camisinde toplaşalar, yaşlar işte, em de gecesimen Zuyanı bundayla gezip çıqalar. Baqıp çıqalar, ebet. Ana, endi eger öz-özümizni qorçalamasaq, ebet, vaziyet kergin. Bu vaqıtqace nasıldır böyle bir kergin vaziyetler oldumı Zuyada? Mına bu askerler kirsetilgen soñ, yerli akimiyetten olsun, yerli başqa bir halqtan qırımtatarlarğa qarşılıq ya da böyle keskin bir şeyler aytıldımı, yapıldımı adımlar? Bundayla açıqtan-açıq bundayla bir şey yapmaylar. Lâkin öz arası, eger yanlarında barsañ, eki-üç kişi toplaşqan ruslarnıñ yanına barayatqanda susıp qalalar. Toqtaylar. Toqtaylar, bir şey aytmaylar. Aysa, endi biz oylaymız, aha, ebet, ya bizim aqqımızda kete, ya da bir kerginlik daa tüşüneler. Şonıñ içün, cemaatım, endi muqayt olayıq, birlik olayıq. Bunday vaqıtlarda da eger bir-birimizge qol tutmasaq, bizlerni alımız çoq qıyınlaşacaq. Mına siz nasıl deysiz, şimdiki künde Ukraina bir şey yapıp olamay Qırımda, Rusiye endi öz qoluna alayatır. Mına siz qaysı tarafqa ziyade qol tutar ediñiz, Rusiyegemi, Ukrainağamı? Şimdiki vaziyette endi ne demek mümkün, biz onday alda qaldıq, bizge bir taraftan yardım körsetilmey. 240 yıldan berli Rusiye bizge bir yahşılıq yapmadı. Lâkin biz mında Qırımğa qaytıp kelgen soñ Ukrainada bizge bir yahşılıq yapıp yetiştirmedi deycekmenmi ya da istemedi deycekmenmi. Lâkin şimdi bir konkretno bir şey aytmağa qıyın. Endi soñu hayır olsun, cemaatım birleşip, endi öz-özümizni qorçalamağa areket eteyik. Amma baqıñız, bu qorçalav meselesinde yaşlar çıqadır, ya? Ebet, ebet. Şu bir 40 yaşlarnıñ etrafında, otuzmı, qırqmı, mende o künü barıp, bizden ne, menden ne yardım mümkün, ya men ne yardım etmek mümkünim degende, siz kerek bolsañız çaqırırıq dediler. Biz yaşlar özümiz areket etemiz qorçalamağa. Soñ endi areket etken maşina benzininemi ya da bir qave çayınamı barıp endi bir qaç kümüş yardım ettim işte qolumdan kelgenin. İsmet ağa, mına soñki vaqıtta Tatarstandan çoq böyle bir delegatsiyalar keldiler, yardımcı olayıq, başqa bir şey meseleler köterip işte biz tuvğan bir halqlar, tarihımız bir, tilimiz, dinimiz bir dep. Böyle bir delegatsiyalar keldi. Siz bunı körgendirsiz, elbette, televideniyede. Mına siz buña ne der ediñiz, bu olarnıñ kelüvlerine, olarnıñ böyle bir munasebetlerine nasıl qıymet keser ediñiz? Bu şimdiki vaqialardan evel, ondan aldın olardan bir vekiller de kelmedi, bir. Yardım sıfatında bir laflar da olmadı. Lâkin mına bu vaqialar içinde bular bular da endi Tatarstannıñ endi başlıqları ne demek mümkün, bu qırımtatarlarnı yatıştırmağa keldilermi? Lâkin biz qazan tatarlarınen qırımtatarları evelden, ebet, bağlarımız çoq, biz türkiy halqlar gruppasına kiremiz. Lâkin şimdi bu akimiyet başlıqlarıman ve bundayna ne halqnıñ içinde köp birliklik olarda da yoq. Şunıñ içün bu ne demek mümkün, bu vaziyette şimdi bilmeymen, nasıl fikirmen kelgenleri men añlamadım. Çünki olar Rossiya terkibinde bayaqıdan berli yaşaylar. Olar özlerini respublikalarında da bek ondayna özleri serbest degiller ğaliba. Lâkin endi olar, qazan tatarlar, işte, ne demek mümkün, bu yatıştırmağa keldilermi ya da al soramağa keldilermi, men olarnıñ politikasını añlamadım. Mına soñki künlerde anda atta Qırımnıñ Rusiyege qoşuluvına bağlı böyle bir miting de keçti, bu işlerni şereflep, bunı böyle bir müsbet böyle qıymet kesip, öyle bir tedbirler de keçirildi Tatarstanda. Siz ne deysiz, bu ihtiyariy sebep, ihtiyariy yapıldımı bu, yoqsa bu Moskvanıñ bir kösterişinen yapılamı bu, общий böyle bir siyaset barmı anda, ne deysiz buğa, siz nasıl añlaysız bunı? Bu Tatarstan Rossiyanı terkibinde olğan vaqtında mutlaqa Rossiyanı başlıqlarınıñ aytqanlarına olar mecburlar. Çünki olar Rossiyanıñ terkibindeler şimdi, в составе России degenday. Rusça aytıñ. Ну, они, руководители Татарстана, руководители Татарстана, они все равно как бы прислушиваются мнение руководства России. И то, что в Крыму творится, они не могут не то что препятствовать, даже помощи нам не знаю, какую они помощь могут оказать крымским татарам в настоящее время. A mına siz Qırımda bütün kanallarnı söndürdiler, ukrain kanallarını, Rusiye kanallarını köstereler. Bunı nasıl qıymet eser ediñiz? Bu сейчас идет информационно-психологическая война. Во всех российских каналах муссируют то, что только виноваты украинцы, и даже все мировые государства, которые осуждают, осуждают эту политику Кремля. Но если в мировом масштабе взять, то оказывается, только Путин во всем мире прав, и то, что он делает, все правильно оказывается. И даже призывает своих соотечественников в Германии и понять, что Россия, политика России правильная, и что она защищает русских, русскоязычных граждан в Крыму. Если так это, на эти слова как-то реагировать, то можно понять. Это даже может он начать защищать своих соотечественников даже в Германии, Франции, в Румынии, Польше, под видом того, что защищает русскоязычных граждан или россиян, россияне могут вторгнуться даже в другие государства, не только это в Украину, в Крым, даже в другие государства. Поэтому мировая общественность должна понять планы России. Это, не знаю как, захватнические, агрессивные, оккупационные. В Крыму они оккупанты. Bazı bir qırımtatarları Qırımdan kete degen laflar da bar, televideniyeden de aytalar. Meselâ, 900 adam Lvovğa ketken, başqa yaqqa ketken. Zuyadan öyle soyları barmı, yoqmı? Eşittiñizmi? Zuyadan men eşitmedim bir yaqqa ketkenlerini, lâkin o bir yaqqa ketip saqlanırım da, sağ qalırım demege o yañlış. Biz mında Qırımğa, öz Vatanımızğa keldik de, endi bir yaqqa bir adım solğamı, artqamı, oñğamı qaçmağa, bir yaqqa qaçmağa kerekmey. Çünki biz özümizniñ Vetanımızda ölsek de, qalsaq da özümizniñ Vetanımızda qalmaq kerekmiz.